Әлбәттә, 110 ел дигәч, театрның тарихы искә төшә инде. Менә бездә бер сүз бар бит. Иң авыр сүзләрнең берсе инде ул. Урыста артистны күрсәтәләр. Да, малай, это наше великое достояние. Смотрите, кто идет дип. Шунда инде татарлардан ни әйтәләр инде? Кара безнең бу Шамакайны. Килә бит. Бу да инде иштә алмагач артист булып дип. Халыкта безнең күңелдә артист дигән кеше гомумән кирәк булмаган исбатларга теләгәннәр гомер буе. Һәм шуның өчен безгә театрны патша салып бирмәгән. Аны менә шундый 18-20 яшьлек шәкертләр төзегәннәр. Аларның кияргә кием ашарга җире гомумән берәй булмаган. Уйнарга помещениесе дә юк. Тегеләрнең үз театрлары бар русларның. Чөнки алар император театрын төзегәннәр. Менә шуны халык аңлаганы бармысың? Что бу театрны халык үзе төзегән. Император төзеп бирмәгән. Аны шул шәкертләр урыс халкыннан ким булмыйк. Без бит милләт булып яшибез икән, үзебезнең театр булырга тиеш дип исфат итер өчен шушы дәрәҗәгә үзләренең язмышларын бәйләгәннәр. Әлбәттә бу бер нинди дөньяда булмаган хәл. Бер милләттән халык чыгып, без сезне бөтен дөнья халыклары белән тигезлибез. Безнең театрыбыз булырга тиеш дигән фикерне күтәрмәгән халык юк. Безнең күк. Менә бу татарларда беренче мәртәбә. Татарча булмаса репертуары ул театр булмый. Татар театры дигән сүз, анда татар язмышы, татарның киләчәге һәм гомумән кеше буларак кем икәнен күрсәтергә кирәк сәнгать нидә, театрда. Шунда гына аңа кызык һәм үзенә ул нинди бер көч таба.